Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Кычкарев Шамил Равил улын чакырып алам. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Дамира Мавлетовна, кызы Галия, уллары Камил һәм Раил, кияве Хамза, аныклары Мәриям, Рамил, Амина, Ирфан котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Сикәлтәле гомер юлы диләр. Әйе, эшсез-кырыйсыз юллар да гел тигез генә булмый. Борылышлары да, сикәлтәләре дә очрый. Гомер юлы да шулай. Якты дөньяга аваз салырга өлгерми адәм баласы, язмыш китабында аның өлешенә тигән көмеше, күрәсе, кичерәселәре язылып та куела. Сөекле тормыш иптәшем, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен кадерлебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң олысы. Матурым, бердән-берем, яратканым, җан атканым, төнге йокыларымнан, җан тынычлыгымнан мәхрүм итүчем, яшәвемнең мәгънәсенә әйләнгән ягымлы кешем минем. Син бар, димәк, мин дә яшим. Син йөргән урамнарда йөрим, син сыкланган зәңгәр күккә, серле йолдызларга, ак карлы дөньяга мин дә сыкланам. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә ия кеше син. Тормышыңны һәм хезмәтеңне туган авылың белән бәйләп, эшеңне тырышып башкарып, матур тормыш алып бардың. Янәшәбездә син булганга, Аллаһы Тәгаләгә чиксез рәхмәтлебез. Синең белән горурланабыз. Тынычлыкта, муллыкта, саулыклы гомерләр биреп, балаларыңа, оныкларыңа сөенергә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Соңгы көннәремә кадәр гомерем синсез үтмәсен иде, кадерлем. Әти дип өзелеп торган балаларыбыз, оныкларыбыз, дусларыбыз, якыннарыбыз янәшәсендә картлыгыбызга да парлап күчинбез. Рәхмәт сиңа шәфкать тулы йөрәгеңә, рәхмәт ару-талу белмәс беләгеңә, рәхмәт синең нур балкыган күзләреңә, юаныч һәм шатлык биргән сүзләреңә. Бер-беребезгә ныклы терәк, иптәш, сердәш булыйк, давыл яңгырга бирешми, гел янәшә торыйк. 65-не күпкә санама, 65 булсын бары өтүре. Сәламәтлек, тыныч күңел белән үткәрәйек калган гомерне. Бергәлекнең кадерен белеп һәр чак янәшәмнән атла, кадерлем. Аңлап яшик, иңне иңгә куеп, яшәү мизгеленең кадерен. Син киңәшчем минем, таянычым, күңелемнең сүнмәс шатлыгы. Тик исән бул бердән-берем минем, кирәк түгел миңа артыгы. Ходай бирсен бәрәкәтле тормыш, тыныч картлык безнең гомергә. Гөрләп торган тулы тормыш белән яшик әле шулай гел бергә. Барыбызның олы терәге һәм ярдәмчесе булган кадерле кешебезнең туган көне белән ихластан котлыйбыз, дип дәвам итәләр бала оныкларыгыз. Гомер буе хезмәттә булсаң да син гаиләң өчен üzülеп яшәдең. Тормышта үз урыннарыбызны тапканбыз икән, монда синең өлешең бик зур, әти. Әни белән бергәләп безне хезмәткә өйрәттегез, кеше иттегез. Хәзер дә безнең өчен янып яшисез. Барысы өчен дә мең рәхмәт, әти. Сабыр, искиткеч кешелекле. Һәр көне безне аталарча кайгыртучанлык белән бизәүче, гомер юлын якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебезне хөрмәт итәбез. Сиңа бездән иң зур теләк саулык, әтән сихәтлеге ул озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңел тынычлыгы. Сәламәт бул, кадерлебез, тигезлектә, сөенеп, шатланып яшәргә язсын. Котлы булсын синең юбилеең, сәламәтлек, бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була, бу дөньяда тагын ни кирәк? Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә, бәхет кунсын күңел түреңә. Барыбызга канат, терәк булып, талмый атла гомер үренә.
Hürmetli Şamil Равилович, матур юбилейгез белән котлап, якын кешеләрегез бүләккә җырда юллый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Yazmışыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышы